Эфирда яңалыклар вакыты, сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина, исәнмесез? И это еще не все награды сегодня. Ак халатлы фәрештәләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Сами придумываем, как посадить. Озакламый бөгелмә шау чәчәккә күмеләчәк. Татарстанда сабан туйлар дәвам итә. Бу хакта бүген сөйләрбез. Ел сайын июнь айының 3-нче якшәмбесе медицина хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге уңайдан Әлмәт район үзәк хастаханәсендә бәйрәм чарасы оештырылды. Ак халатлы фәрештәләр. Бүген алар игътибар үзәгендә. Әлмәт үзәк район хастаханәсенең актлар залында бәйрәм алдыннан иң яхшы хезмәткәрләрне хөрмәтләделәр. Залда табиблар, шәфкать туташлары, фельдшерлар, лаборантлар, санитаркалар һәм административ хезмәткәрләр җыелган иде. Алар барысы да сәламәтлек сагында торучылар. Үзәк район хастаханәсенең баш табибы Вера Головина хезмәттәшләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләре әйтте. Иң яхшы хезмәткәрләргә рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары тапшырды. И это еще не все награды сегодня. Чарада Татнефть компаниясының социаль программаларын алып бару үзәге җитәкчесе Максим Семенов медицина хезмәткәрләренең эшенең зур әһәмиятен ассызыклады. Ул 5 табибка көтеп алынган фатир ачкычларын тапшырды. Һичшиксез, бу аларның гаиләләре тормышында мөһим вакыйга. Мәсәлән, хирург Иван Трофимов гаиләсе белән Әлмәткә 3 ел элек бөгелмәдән күченеп килгән. Хатыны гинеколог булып эшли. Фатир алу безнең гаилә өчен көтеп алынган вакыйга. Моның өчен җитәкчеләр безгә Татнефть компаниясына рәхмәт ди. Бәйрәм чарасы концерт номерлары, котлау сүзләре белән үрелеп барды. Шулай ук медицина хезмәткәрләре көне уңаеннан район хастаханәсендә медицина өлкәсе ветераннары портретларыннан торган фотокүргәзмә дә оештырылган иде. Рәмилә Хәмидуллина, Айдар Кәбиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Мошенникларны узырга теләп, Әлмәттә яшәүче бер ханым аферистларга 1 миллион сумнан артык акча күчергән. Моның өчен зыян күрүче 2 кредит рәсмиләштергән һәм шәхси акчаларыннан файдаланган. Тулырак алдагы сюжетта. Полиция бүлегенең кизү частенә Әлмәттә яшәүче 42 яшьлек хатын кыз мөрәҗәгать итеп, мошенниклык факты турында хәбәр итә. Аның сүзләренчә, билгесез кешеләр аның миллион сумнан артык акчасын урлаган. Хатын кызга билгесез кешеләр шалтыратып, үзләрен банк хезмәткәрләре дип таныштыра. Көнкүреш техникасы кибетләренең берсендә аның исеменә кулланучылар кредиты алулары, шуңа өстәп кредит картасын рәсмиләштергә теләүләре турында хәбәр итәләр. Ханымга җинаятьчеләрне алдарга шул ук суммага кредит рәсмиләштергә тәкъдим итәләр. Хатын мошенниклар счетына 120 мең сум акча күчерә. Икенче көнне аңа барлык операцияләрнең дә эшкәртүдә булуы һәм якын арада аның белән хокук саклау органнары хезмәткәрләре элемтәгә керергә тиешлеге турында СМС хәбәр килә. Тиздән аңа янә шалтыратып хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерәләр һәм мошенникларны тоткарларга вәгъдә бирәләр. Берничә сәгатьтән соң хатын кызга башка банктан шалтыраталар. Белгеч аның исеменә автомобиль залогы белән кредит рәсмиләштерелүе турында хәбәр итә. Әмма кредит суммасын әйтеп тормыйча аны банк офисына чакыра. Анда ханым мошенникларга рәсмиләштергән 1 миллион 147 мең сумлык кредит алу турында СМС хәбәр килә. Ханымга мошенникларга алданмас өчен шундый ук күләмдә кредит рәсмиләштергә тәкъдим итәләр. Ул 1 миллион сумга кадәр кредитка гариза җибәрә һәм аңа 815 мең сумлык кредит хуплыйлар. Икенче көнне хатын банкка барып акчаларын салдырып, аларны мошенниклар күрсәткән счетка күчерә. Соңрак аңа кредит ябылу турында хәбәр килә. Бер атнадан хатын кызга банктан гамәлдәге кредит буенча түләү кертү кирәклеге турында яңа СМС хәбәр килә. Хатын акча керүчеләр белән элемтәгә кредит алар тагын 200 мең сум акча сорый. Баш тарткач аның документлары мошенниклык буенча суд тикшерүләре бүлегенә җибәрелгән дип хәбәр итәләр. Хатын шуннан соң үзенең алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Әлмәт эчке эшләр бүлеге мәгълүматлары буенча Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Озакламый бөгелмә шау чәчәккә күмеләчәк. Бүгенге көндә яшелләндерү оешмасы урамдагы клумбаларга чәчәкләр утырту белән мәшгуль. Барлык клумбаларның гомуми мәйданы 4500 квадрат метр тәшкил итә. Шәһәр бакчачыларының эшен безнең төшерү төркеме күзәтеп кайтты. Чәчәкләр эпопеясы яшелләндерү оешмасы теплицаларында гыйнвар аенда ук башланган. Быел әлеге оешма хезмәткәрләре төрле чәчәкләр белән шәһәрнең 77 клумбасын бизәргә планлаштыра. Чәчәк утырта башлауга кадәр түтәлләрне рәткә кертергә, җирен сөрергә, тырмаларга кирәк. Эш шуннан башлана. Җир өстенә план сызып чыгалар, клумбаларны формалаштыралар. Сами придумываем, как посадить, а так в шахматном порядке сажаем. Да, мы каждый год стараемся, чтобы красивый был город.
сажаем все клумбы. Клумбаларны быйыл бегония, петуния, виола, бархатцы кебек чәчәк композициялары белән бизәячәкләр. Аларны урамнарга, паркларга һәм скверларга утырталар. Быйыл чәчәк утыртушы узган ел белән чагыштырганда соңрак башланган. Барысы да һава торышына бәйле. Быел шәһәр клумбаларына 700 мең чәчәк утыртачакбыз. Төрлесеннән многолетний чәчкәләр и однолетний чәчкәләр. Бөгелмә шау чәчәккә июнь айының азагында күмеләчәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Мәчет изге урын. Соңгы елларда шәһәр һәм авылларда бер артлы яңа мәчетләр калка. Яше дә, карты да гыйбадәтханәләргә йөри. Ознакай районында бүген 50дән артык мәчет дини хезмәт күрсәтә. Күптән түгел Бүләк авылында Нигъматулла мәчете төзелүнең 20 еллык юбилеен билгеләп үттеләр. Табигатьнең Ак елгасы буендагы гүзәл почмагына урнашкан бу авыл җыйнаклыгы, матурлыгы белән үзенә тарта. Халкы да тату, кунакчыл һәм бердәм аның. Мәчет ачылуның 20 еллыгын бәйрәм итәргә дә бик күп халык җыйналган иде. Кемдер Ерак Себер якларыннан кайткан, кемдер Мәскәү каласыннан. Илшат Камалетдинов биредә инде 6 елдан артык мәчет имамы булып санала. Әтием башкарган изге эшне дәвам итәм диде ул. Февраль айында шушы мәчетебезнең фундаментын казып һәм 7 июнь көнне 4 ай эчендә шушы мәчетне күтәреп, шушыны ачу вакытына ирештек. Шул ачылган көнне дә бик зур, бик яхшы итеп яңгырлар жавап, күңелле булган иде. Нигъматулла мәчете шушы авыл кешесе Шакира һәм Ринат Мөслимовлар ярдәме белән салына. Нигъматулла ага заманасында бик зауыклы, көчле кеше була. Тормыш иптәше белән алар 12 бала тәрбияләп үстерәләр. 20 еллык юбилейга җыелдык. Зур итеп табыннар әзерләдек. Аллаһның рәхмәте белән авылыбызның халкының җыелган акчасына хәйр садакаларга. Хәтта Себердә эшләгән безнең үзебезнең бүләкнең аерым сайты бар. Шул сайтта язышабыз. Шунда шундый хикмәт турында сөйләгәч, шушы Коръән мәҗлесе турында һәрбер җирдән дә энная сум акча җибәрәләр. Шушы акчаларга менә Аллаһның рәхмәте белән Шакир апалар да ярдәм иттерәләр. Табын әзерләп, менә Аллаһның рәхмәте белән бүген кичә үткәрергә җыелдык. Бу авылны бик яраттым. Аның белән танышуыма да 50 ел инде, диде Ринат Мөслимов. Менә без Шакира белән 50 ел торабыз. Шуның белән ориентировались менә монда. Монда килдем, карыйм, прекрасный урын бит. Шундый. Монда таулар, шундый матур җир. Авылга асфальт юл түшәүдә дә бу гаиләнең ярдәме зур була. Бүген исә район җитәкчелегендә авыл халкында җыйнаган Коръән ашында укылган дугалар кабул булсын. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебезнең иң зур байлыгы аның уңган булган эшкә батыр, сүзгә тапкыр, сәләтле кешеләре. Шуларның берсе Ленин ордены кавалеры, нефть сәнәгате ветераны Нәфис ага Фәйзуллин. Бу көннәрдә 9нчы дистәсен тутыра. Ознакай районының гына түгел, республикабызның горурлыгы булган Нәфис ага белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Юбилей алдыннан замана нефтчеләренә үрнәк булган Нәфис ага Фәйзуллин белән Татнефть профсоюз комитеты рәисе Гомәр Яруллин очрашты. Очрашу барышында хезмәттәшләр Татарстан нефте тарихының данлы елларын барлап, истәлектәр белән уртаклашты. 74 ел дәвамында Татнефть профсоюз комитетының актив әгъзасы булып торган Нәфис ага Фәйзуллинның нефть сәнәгатендә үткән легендар юлы Ромашкинадагы Бөгелмә нефть идарәсенең 2нче промыслында башлана. Гәрчә егет Бөгелмә тимер юл училищесын тәмамлаган белгеч булса да, төбәгебездә җәелдергән яңа җитештерү комплексы белгечләргә эшче кулларга зур ихтыяҗ кичерә. Шулай итеп, язмыш Нәфис аганы нефтче итә. 2 елдан ул инде олы тәҗрибәле 6нчы разрядлы оператор. Аңа авыл яшьләре арасыннан өметле егетләрне әзерләү бурычын тапшыралар. 1952 елда Ознакайга күчерәләр. Биредә ул Ознакай җиренең иң беренче скважинасында 10 ел буе өлкән оператор булып хезмәт итә. Беренче нефть фонтаннары, авыр хезмәт юлы белән истә калган бу елларны Нәфис ага барыбер дә юксынып, яратып искә ала. Мин килгәндә бездә орга буталган нефть. Открытый фонда булганында. Менә шулай итеп теге дөрес генә әйткәндә күбесе суга алды генә. Аны фагылна воловкага да ташадык. Шулай итеп. Оператор эше инде. Үзен бары тик уңай яктан гына күрсәткән Нәфис аганы нефть һәм газ чыгару мастеры итеп билгелиләр. Аның комплексы бригадасында 42 оператор, слесарь, электрик, эретеп ябыштыручылар көн саен 125 скважина өчен җавап бирә. Тәүлек дәвамында Нәфис ага җитәкчелегендәге зур команда илебезгә уртача 5150 тонна кара алтын озатып тора. Игелек маршрутны жасаганда, игелек үзем йөреп чыгам. Оператор белән бергә. Бу йөри аламы монда? Ши аламы? Ото шисәк, урыс скважина.
Екінші группа таған маршрут. Таған yürüy аламы? Yürüy. Анда таған 10 скварнағына 10 манда ешкі 8 қойса де көп білеге. Маршрутқа көп білеге. Татнефть компаниясы мактаулы нефтчесе, Ленин ордены иясе тормышта да үрнәк. Люция Шакировна белән 4 бала үстереп аякка бастыралар алар. Аларның күбесе әтисе сайлаган юлдан китеп, бүген Татарстан нефтчеләренең зур династиясын тәшкил итәләр. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Татарстан ярдәм белән Россиянең төрле шәһәрләрендә һәм районнарында 388 сабантуй уздырылачак. Татар милли бәйрәме дөньяның башка илләрендә дә татарлар күпләп яши торган урыннарда да оештырылачак. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Даниш Шакиров сүзләренчә, сабантуйлар дөньяның 35 илендә, Россиянең 58 төбәгендә узачак. Бу атнада милли бәйрәм Ульян каласында булачак. Биредә федераль сабантуй, бөтен Россия авыл сабантуе Мордовиядә Аксенова авылында булачак. Шулай ук Якутиядә Татарстан көннәре кысаларында 24-25 июньдә дә бәйрәм билгеләнелгән. Әлмәт районында да бәйрәмнәрнең кызган чагы. Иртәгә 18 июньдә Габдрахманлылар һәм Тайсуганлылар, 25 июньдә Салкын алан халкы, 16 июльдә исә Кәләйлеләр бәйрәм итәргә җыена. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлаштык. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар белән алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.